Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Вәлиева, исәнмесез? Төрле учреждения торак ишегалларын актив рәвештә кардан чистарталары соңлап кына ява башласа да шәһәр моңа әзерме? Сорауыңны түрәгә бирде, шунда ук җавап ал. Чаллыда халык белән очрашулар башланды. Тромплар куркыныч, авыруны ничек исәтергә? Машина куярга урын юк, куар көртләре. Безнең редакциягә шундый проблема белән 46-нчы комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар ишек алдындагы территорияны чистартканнар, куар өемнәрен һәм парковка урыннарындагы куарны калдырганнар дип зарлана. Урында хәбәрчебез булып кайтты. 46-да 11 бу ишек алдындагы юлларны 3 гыйнварда ук чистартканнар, әмма кар өемнәре һаман чыгарылмаган автомобильләр өчен каралган урынны алып тора ди машина хуҗалары. Сразу должны убирать и вывозить и все. Да еще начнут дети должны ковыркаться, могут себе травму получить. Идарә итү компаниясында чистартылган кар күп түгел дип аңлаттылар. Территорияны тагын бер кат чистарткач, барысын бергә чыгарырга теләгәннәр. Бу экономияләү максатыннан эшләнә. КАМАЗы не выезжают на 2-3 рейса, стараются побольше брать, им невыгодно. Вот. А сегодня мы чистим большую парковку и вывезем, то есть больше КАМАЗов будет, и они выйдут. Мы это все вывезем. Это только временное складирование. Временное складирование у нас разрешено. То есть сегодня мы вывезем все. Коммуналчылар үз чиратында кар чистарткан вакытта машиналарны юлдан алып куюларын сорый. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ял итәр урынына мәктәп территориясын җыештырганнар. 21-нче мәктәптә укучыларның ата-аналары ризасызлык белдерә. Бу хакта алар Кайнар элемтә телефонына хәбәр итте. Укучылардан мәктәп ишегалларындагы карны чистарттыру дөресме? Җавапны Алена Фазылова эзләде. 21-нче мәктәптә 1000-нән артык укучы белем ала. Территория зур. Карап тоту өчен урам себерүче юк. Шуңа күрә гадәттә бу эшкә укытучылар алына. Аларга ата-аналар булыша, балалар да ярдәм итә. Күпчелек ата-аналар моңа уңай карый. Мәсәлән, Ләйсән Фатыйхованың кызы шушы мәктәптә укый. Хезмәт балалар сәламәтлеге өчен файдалы ди әни. Я к этому очень рада, так как это воспитывает, объединяет детей наших. Они убирают снег на территории, это обязательно. Они также убираются в классе, выходят на субботники, потом просто дежурят по школе. Я считаю, что это очень важно для воспитания нашего будущего поколения. Мондый фикерне барлык ата-аналар да хупламый. Надо все равно дворника. Территория-то большая, снегу. Ладно, не было давно снега такого. А вот в этом году, после Нового года, появился снег. Мәктәпләрдә балалар иҗтимагый хезмәткә ата-аналар ризалыгы белән генә тартыла ала. Гариза булу төп шарт. Әлеге документта эш төрләре билгеләнә дип аңлаталар Мәгариф министрлыгында. Участие школьников в уборке территории школы возможно лишь по его желанию из письменного согласия родителей. Во всех остальных случаях привлекать детей к уборке территории школы недопустимо. Только с письменного согласия родителей. Ата-аналар теләсә кайсы вакытта гаризадан баш тартырга да мөмкин. Алена Фазылова, Фанис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда халык белән традицион очрашулары башланды. Җитәкчеләр шәһәрдәшләр алдында узган ел өчен хисап тотты, киләчәккә планнар турында фикер алышты. 15 гыйнварда түрәләр 29-нчы микрорайонда яшәүчеләр белән очрашты. Биредә идарәче компания вәкилләре, территориаль иҗтимагый үзәре рәисләре, участковый, эчке эшләр идарәсе, прокуратура, янгын күзәтчелеге һәм автозавод башкарма комитеты хезмәткәрләре катнашты. Әлеге очрашулар һәркемгә үз сораулары һәм проблемалары белән туры рәсми затларга мөрәҗәгать итү мөмкинлеге бирә. Бу айда отопление килгән 2600 сум. Шундый квартирада, шул комплекста яшәүчеләрнең 1800. Ник шундый разница? Рәхмәт әйтергә килдек. Яңа идеяларны күрәселәрем килә. Бу мероприятиеләрдә әлбәттә яңалыклар ишетәбез.
Bir müracaat ihtibarsız kalmayacak diye vəqdə etdilər. Hala bilen uçrashuvlar devam etəcək. Grafikni şəhərdaşlar territorial ictimai üzləri reislərindən bilə alalar. Şulay uq məlumat küp fatirli yurtlardağı iğlanlar taqlasında da ornaşdırıla. Yürek kan tomirlari sistemasi avruları, miokard infarkti hem insult ülken yaştagi kişilerge gine xas deb uylaw yalg'ish. Soңғы yıllarda yaş qına 25-35 yaştagilerde miokard infarktlari tirkeli. Sebeplerinin birisi tromblar barlıqqa kelu. Bir yıl içinde şehir hastanxanasına 78 kişi miokard infarkti bilen müracaat etken. Алар arasında ülkenler de yaşlar da. Ольга Рогова турмуш иптәше белән кунакка җыйнган. Яңа елга кадәр 6 сәгать кала хатын кызның күкрәге кискен кайнарлана, баш әйләнә. Ошыш рәвештә хастаханәгә илткәч миокард инфарктын ачыклыйлар. Отправили сразу в реанимацию. Подключили все необходимые устройства. Срочно начали мне, капельницу с рассасывающим жидкостью. Потому что сказали, что у меня был тромб, который в результате всех этих процедур он рассосался. То есть благодаря умелой работе фельдшера и реанимационной бригады меня, в общем, считайте, спасли. Ольганың тернәкләнү чоры уңышлы уза. Ул һаман да медиклар күзәтү астында кирәкле дарулар эчә. Скандинавия тояклары белән йөри дөрес туклана. Сәламәт кеше организмындан тромб яки куышлыкның барлыкка килүе кан агуны туктата. Әгәр тромбоз кирәкмәгән чиракта килеп чыкса, миокард инфаркты яки инсульт булырга мөмкин. Происходит адгезия, склеивание тромбоцитов, и происходит тромбообразование. Если тромб, видите, перекрывает коронарную артерию, в результате этого что? Перекрывается кровоток, да? Сердце не получает питание, происходит ишемия, некроз и инфаркт миокарда. То есть вот так вот выглядит инфаркт миокарда. Тромблар барлыкка килүнең сәбәпләре төрле. Канның уйышуы, бозылу, операциялар барышында күзәнәкләрне зарарлау, инфекция яки җәрәхәтләнү, шулай ук кан туктап калуы да ди кардиологлар. Тромб теләсә кайсы секундта өзелергә мөмкин. Даими тикшеренеп тору, дөрес туклану, сәламәт яшәү рәвеше бу авыруны кисәтүче төп чаралар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шалдатар драма театрының баш режиссері Олег Кинжагулов булырга мөмкин дип хәбәр итә Челнинский известия газетасы. Ул Фәрит Бекшәнтәевның укучысы. Хәзер Кинжагулов Казанның Камал театрында спектакльләр куя. Шалдатар дәүләт драма театрының баш режиссеры постына берничә кандидатура карала. Олег Кинжагулов алда бара. Ул Уфа дәүләт сәнгать академиясын театр һәм кино актеры белгечлеге буенча һәм драма режиссеры белгечлеге буенча Казан дәүләт мәдәният институтын тәмамлаган. Аның җитәкчелегендә Шаулы драма театрында Ангиза Ишбулдина пьесасы буенча куелган Зәңгәр томан артына спектакль чыкты. Хәзерге вакытта Шаулы театры җитәкчелегендә режиссер Фаил Ибраһимов тора. 2019 елның көзендә театр директоры Рашат Файзрахманов үз теләге белән вазифасыннан китте. Бу сезгә эшләсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.